Иске базар майданында Шираттагы Шимбә ярминкәсе үтте. Көндә иртәдән ямлы булып, авыл халкына бәйрәмчә кәеф бүләк итте. Районның авыл хуҗалыгы предприятиялары, эшкуарлар, шәхси хуҗалыклар үзләрендә җитештерелгән авыл хуҗалыгы һәм башка төрле товарларын тәкъдим итте. Үзем мин килдем алма. Шуннан соң сенчиклар, 5 төрле сенчиклар, аларны вакыты белән алып кайтабыз Уфадан. Бар, барон дигән күрән туган. Шуннан соң Оштургатыр дигәне бар. Трибуновская, Бессоновская деген сортлар бар. МТС центральный да. Шикер килосы 70 белән. Шунысы мөһим, соңгы вакытта сатып алучы күпчелек үзебездә җитештерелгән экологик яктан чиста продукцияга үстенлек бирә. Ярминкә була дигән хәбәрне ишетү белән илешлеләр анда килеп арзанрак һәм күпкә сыйфатлырак товарларны алып калырга тырыша. Ярминкә бик күңелле бара. Барчада бар, ошарга бар. Ишекләр килгән. Ярминкәләрне яратасызмы? Нык яратабыз, көтеп алабыз. Хәзер заманы шундый бит, кайда ачсыз дөнья яратабыз инде. Гомумән, күп санлы шәхси хуҗалыклар, Илеш продукты завод Пищепром, Илеш сөте, Эра, Үзәк МТС предприятиялары һәм башкалар ярминкәдә халык ихтыяҗын канәгатьләндерүгә өлеш кертте. Монда күпләп мал ите, сөт, икмәк продукциясе, ярым фабрикатлар, яшелчә, татлы бал, башка продукция сатуга куелды. Язлар килеп җитеп бара. Бакчада яшелчә җимешне күбрәк итеп хәтергә алып үстерергә, яңадан яңа продукциялар җитештерергә, барлык алда торган сынауларга бирешмәйчә үзебезнең продукция белән, маллык белән, ризык белән елларны дәвам итәргә, елларны каршыларга тәкъдим итәбез. Чынлап та, авыл җирендә торып, мал, кош-корт асрау, бакчачылык белән булышу кебек элек-электән халкыбызның булмышы булган төп шөгыльләрне хәзер инде унтып барабыз. Бакчаларда үлән үсә, абзарларда мал кими. Бүгенге тотрыксыз шартларда халкыбызга әлбәттә шул башлангычка кайтуны уйлап, җир анабыз биргән мөмкинлекләрне тулысынча кулланып, азык муллыгын үз кулыбыз белән булдыру иң хәерлеседер. Ничек кенә булмасын, купшы төрелгән чит ил тәмтыннарына караганда үзебезнең икмәгебез, ит сөтебез, бәрәңге кишеребез тәменә берни дә җитми. Ярминкәгә кире кайтканда исә оештыручылар билгеләвенчә һәр ял саен алар дәвам итәчәк. Алла бер саватны саен ярмаркалар булачак. Шушы атнаның шимбә көненә ясайбыз инде. Җитештерелгән продукциялар белән һәр кемнең нәрсәсе бар, возможностьлары булса, килсеннәр. Атна саен шушында ярмаркалар булачак.